Qazan sili. Xayrlı gün, hürmetli radyo dinləyicilər. Siz Tatarstan radiosu tapşılarını dinləyirsiniz. Hazır ixtibarınızga yazışı Marcel Gali'nin Kitu əsəri boyunca işlənən radio postanovka təqdim etəmiz. Rollərdə qatnaşanlar: Nafisa Abi, Flora Hamidova, Tanzila Kurshi qızı Landish Hüseyinova, Sarmadiya Avul Sovet raisi Alfiya Gilaji, alıb bara Talgat Hamadşin. Соңғы күн, деп жиде мәртәбә соқты стена сағаты. Көптән инде уянған сыман иде Нәфис әби. Көнгә кушылырга җөрьәт итмичә, ястыгына чумып калгып ята иде. Менә хәзер шыгырдап кына күтәрелде дә, үрелеп, тәрәзә пәрдәсен шудырып ачты. Өй эченә яктылык ургылып керде. Субханалла, көне көне, тышта гәрәбә көз киләлә. Койма араларында пәрәвез җепләре җемелди. Очарга дип талпыналардыр. Урамда казлар тук тавышка кыйгаклап ага. Тәрәзә төбендә бер-берсе белән ярышып, куш учка сыярлык чәчәк аткан яран гөлләрен кояшка таба борып, Нәфис әби сокланып карап торды. Эй, гөлкәйләрем, миңа ышанып үстегез бит инде. Ничекләр калдырып китим икән сезне? Кичәгенәк Авыл Совет рәисе Сәрмән Нәфис әбинең ишекләрен бәреп ачып, ыргытып ябып килеп керде. Йөз кыяфәте, атлап йөреше, бөтен килбәте ирләр чаның. Оста төкернеп тәмәке тарта, сүгенә, ирләрчә киенә, борын астында йомшак кына мыегы да шәйләнә сыман. Авыл халканы Сәрмәдия дип түгел, Сәрмән дип йөртә. Исемен ирләрчәләтү аның үзенә дә ошый иде бугай. Менә шул Сәрмән килеп керде. Йөри торгач, бөтен кагазлар әзер булды, Нәфис әти. Җыенып куй. Иртәгә сәгать 3-тә кузгалабыз. Кирәк яракларыңны гына ал. Кортлар йорты дигәчтә анда бар да бар. 2 кешелек бүлмә сиңа. Патша викәләр яши торган инде, күрсәң исең китәрлек. Гыйбадәт кыла торган урны да үзендә. Клубы да менә дигән. Дөбер шатыр тансылар оештырырсың, Аллаһ бирсә, Нәфис әти. Заманында район конкурсларында биеп, беренчелекне алган кыз диләр бит сине. Җил белән узышып йөри дип, синең турында әйтәләр иде бит инде. Узыша торгач, шушы көнгә калдык инде. Юлга җыену куркыта иде Нәфисә әбине. Улым кайтып төшсә, ишектә йозак. Җә, 2 сөйләшү юк, Нәфис әти. Әйдә, җыенуыңны гына бел. Нәфис әби ни кылырга белмәгән чарасызлыкта менә тагын бер таңны арттырды. Сул аягын караваттан җиңел генә идәнгә төшерде. Шешенгән кул аягын кулы белән шкый-шкый артка калып өстерәлеп йөри дә, бераздан языла ул дип кем каршындадыр аклангандай үз алдына сөйләнеп, аягын юата-юата идәнгә бастырды. Менә хәзер 1-2 адым атлауга, мич почмагына тотынасы, аннары мичкә аркадаш барып, ишеккә дә ерак калмый. Иң авыры бусага шатлап чыгу. Үз гәүдәне йөртү өчен дә көч дарман кирәк икәнен белгән менә яшьлектә. Эй, улым кайтса, кайтмый шул. Себер якларына китте дә гаип булды. Менә 3 ел инде. Шамил улым дип күпме изгәләнәм. Ник бер хәбәр бирсен?
Баскыч култыксасына таянып ул, кояшлы көннең йомшак нурларыннан күзләрен учы белән каплады. Шул мәлдә җил капканың шыгырда ачылганын ишетте. Шунысы гаҗәп. Күзләрен йомган килеш тә Нәфисә бей бөтен тирә-юньне ап-ачык итеп күрә иде сыман. Әнә, күрше кызы Тәнзилә 20 атлы сукмактан килә. Саргая башлаган бәбкә үлән арасыннан шытып чыккандай каз мамыклары, кызгылт рәңге яфраклары да айырмачык шәйләнә. Исәнме, Нәфисә бей? Матур төшләр күрдеңме бүген? Нәфисә бей күзләрен ачкач киресенчә, дөньясы караңгыланып киткәндәй булды. Баягы сары йомшак нурга өртелгән якты хәят чынбарлык, ә бусы караңгы төш иде сыман. Шул караңгылык пәрәнҗәсен ярый әле Тәнзиләнең ичкерсез елмаюы таратып җибәрде. Минем дә ял көне. Мунчаягам әби. Соңгы тапкыр кайнар ләүкәдә әйләндерә чабармын үзеңне. Соңгы тапкыр дигәч, Нәфисә бинең күз кирфекләренә умис калтырап куйды. Йылдан кыз шуны сизеп алды күрәсең. Соңгы тапкыр дип булай гына әйтәм әби. Үзең дә кайткалап йөрерсең. Без дә баргалап торырбыз яныңа. 100 чакрым арамын инде ул. Самими әйтелгән җылы сүз түгәрәклеге юлга җинасы мәшәкатьләрне алгарак чигереп, шушы нигездә сугасы минутларга мәгънә өстәде сыман. Кай арада шикердәшеп чәй ичелде. Аннары көзге саф һаваны ярып, мунча төтене әшкелтем әрәмлисе белән ишек алдында уйнаклый, дөньяның кадере хакындагы уйга килмәс хисләрне уятып, күккә үрләде. Нәфисә бинең җаны тарыга иде. Үз-үзен кая куярга белми кыбырсына. Нидер әйтергә теләгәндәй, мөлдерәп күзгә карый. Тагын уңайсызланып, өметсез төшенкелеккә бирелә. Аның бу халәтен, әйтелмәгән гызрын тәки сизеп алды бит Тәнзилә. Әгәр сизмәсә, Нәфисә бинең хәл-әхвален һәр туган көндә белешеп торган күрше кызы булыр иде менә ул. Әйдәл әби, мунча өлгергәнче кыр болыннарны әйләндереп кайтарамыз инде. Нәфисә бей әйтмешли, бу ука машинасы кыйгырыш кына булса да бер кузгалгач туктатам димәй икән. Кайыш кебек ялтырап яткан юллардан элдертә генә. Нәфисә бинең бу рәхәт мизгелләре машина кулынын иярләгән Тәнзилә кулында. Йотылып, тәрәзәдән карап бара. Бу кырлар, бу үзәннәрдә аның аяк эзләре, кул җылысы, тир бөртлеге таммаган бер карыш җир калды микән? Әнә, теге шишмәле тау түбәсендә куна төнә ашлык суктыра идек. Сабан туе кебек гөр килеп тора иде Кырыстаны. Ашлы туклы яшәсәк тә нинди күңелле булган. Шул чакларга кире кайтырга теләр идеңме, Нәфисә әби? Ике дә уйламыйча. Кызык, ашлы туклы дисең үзең. Яшьлек кайда да яшьлек шул. Кызым, ызанда да, зинданда да. Бу хозурлыкларны кочагыңа алып китеп булмый шул. Бар да кала. Урманга кергәнче Нәфисә бей әнә шулай үз алдына тәэсирләнеп барды. Батый тарлаугына җиткәч, машинаны туктаттырды. Текә яр кырыендагы ялгыз имән кәүсәсенә учларын куеп, озак кына басып торды. Шундый да җылы, рәхәт, мәҗүси кояшлы көн изүеннән адашып чыккан җәй фасылы гүя бөтен төсләренә елмаеп, табигать белән хушлаша иде. Нәфисә бей дә яшәреп киткән кебек, йөз җыерчыклары арасында эчке балкышыннан алсу әрәшәләр уйный. Нихатым белән шушы имән төбендә тәүге тапкыр кычаклаштык. Пешән өмәсе көнне.
18 яшы тулуга 43-нче елда сугышка алдылар үзен. Никах укытып, 1 ай яшәп калдык. Улым тугач, бүтәннәр кебек буен үлчәп тегәрҗеп салмады. 7-гә тапкырласаң, малаеңның буе килеп чыгар дип, шушы имән яфрагын салдым. Тәнзилә каян хәстәрен күргән дигән имән төбенә ашъяулык җәйде. Уртага термос белән чәй, тәм-томнар куйды. Нәфисә бине бәрхет тышлы машина мендәренә утыртты. Ай, рәхмәт инде кызым. Кырлай якларыннан килеп, авылыбызга фельдшер булып урнашмаган булсаң, кем йөртер иде мине кадерле? Эй, рәхмәтләр яусын, балам. Тәнзилә өлкәннәрдән ишетеп тә, китаплардан укып та белә иде. Ватан сугышы чорында татар хатын-кызлары фронтка киткән ир-егетләренә шул кадәр тугры булганнар ки, хәтта үле хәбәр алгач та, дистә еллар буе хыянәт итми көткәннәр. Шушы хакта сорагач, Нәфисә бей хәтерне гаҗизләп, үткәннәрне кабаттан кичерү никадәр газаплы икәнен белсә дә, нәкъ менә бүген, хушлашу көнендә күңел изүен ачарга булды. Күз карашына сагыш моң канаты кагылмаган күрше кызына карап сөйләп китте ул. Яшьтәш егетләре сугышта үлеп беткәч, ялгыз утырып калды кызлар. Төрлесен күрдек инде, төрлесен. Фәрештә кебекләр алай күп булмагандыр. Мин үзем дә. Кызым, бу кыйссаны тыңла да, күңелеңә күм. Яме. Сугыш бетәсе кышта авылга налук агенты килеп төште. Катлыкаев 30 яшьләрдә булыр, бер аягына аксап йөрийде. Авылны дер селкетеп чыкты бу. Иллә дә усал иде инде. Йонлаш йодрыгы белән өстәлгә китереп кенә ара. Дөньясы 100 түбән әйләнә инде. Булмаган акчаны сава бу бездән. Кешеләрне төннәр буе кенсәләргә чакыртып сүгә. Менә шул бер көнне төнге сәгать 10 булды микән? Игә килеп керде. Чакырылмаган кунак булса да, түр якка кертеп утырттым инде. Үзем ал якта самавыр хәстәрен күрәм, кулларым калтырый. Шешә чыгарып утыртты бу өстәл уртасына. Елмаеп кына юха сөйләшә. Карам әйтәм, бу темсә әдәм елмаяды белә икән дип аптырап утырам шулай. Үзе эчеп куйды, мине дә кыстый башлады. Кая ул, авызына далган нәрсә түгел. Син авылның иң шибәре ди. Балаң барга да карап тормыйм. Үзем белән алып китәм. Балда майда гына ездерермен ди. Мине тәмам туйдырды моның төшеләнүе. Кырт кисеп тавышымны күтәрә башладым. Шуннан бугаз тиерен уйнатып, тагын ишеп куйды да, кинәт өстәлгә китереп сукмасынмы? 50 градус салкыннарда билдән кар йырып Себер урманын кисәсең килдеме? Бер айда бүкләнәсең бит син анда. Синдәй кәнтәйләрне комендантлар чиратка салалар анда дип кычкыра башлады. Мин шей хәстәрен күргән арада и эшен иснәнеп чыккан күрәсең. Миш башыннан алып килеп, анда 3-4 кило булыр, арыш бертеге салынган тиенчек тора иде. Шуны өстәлгә утыртты, аннан бер уч алып минем борын төбенә китерде. Фронтка дигән бу елгы икмәкне урлаган өчен башыңны төрмәдә черетәм бит хәзер. Балаңны да, иеңне дә кабат күрмәячәксең. Мин моны булай гына калдырмыйм дип, чидәге пальтәсенә тотынды. Ул арада бишектәге бала шырыйлап кычкырып җибәрде.
Мин ике ут арасында калдым. Баламны кулыма алыргамы, бу җәһилне туктатып калыргамы? Абый, җаным, Кытлыкаев абый дип сыгылып төштем инде. Тезләрен кычаклап, ишеккә җибәрмичә, җылый-җылый ялынам. Чабатага ияреп кайткан бөртекләр генә бит ул, кесә төбенә эләккәне генә, балага имезлеккә дип. Аштан үтериммени мин аны? Зинһар тимә, гөнаһын гомер буе җуя алмассың дип изгәләнәм. Шуннан бу пәлтәсен кире чигә элде. Мине тыргызып бастырды да, балаңны имез, диде. Мин баламны имезеп бишеккә салгач, өстәл янына утырырга ымлады да, эш дип аракылы стаканны үзе тотып көчләп диярлек эчерде. Ут йоткандай бер мәлгә тынга капланып торганым хәтердә, мин инде ул ни дип кычкырса да балам хакына буйсынырга әзер, бөтенләй чарасыз калган идем. Аннары караватка күтәреп салганы төш кебек кенә хәтердә. Күпме вакыт үткәндер, тәнемә юеш, лайлалы йыланнар уралган кебек, саташа уянып киттем. Иреннәрне тешләп түздем. Таң беленгәндә корт чаккандай сикереп тордым. Янәшәмдә таралып, гырлап ята бу. Берни уйламыйм, берни белмим. Кемдер кулымнан тоткан кебек йөртә үземне. Ялдына шыпырт кына чыктым да, бик салкын чатнама суык төн иде. Балтаны алдым да өйгә кердем. Сап салкын сыкылы балта изен муенына терәгәч, ул сискәнеп күзләрен ачты. Башын күтәрә алмый, мин бит балтаны басып торам. Нишләттең син мине? Чабып үтерәм бит хәзер дип. Балтаны күтәргән идем. Куркудан караваттан егылып төште бу. Тотлыга ялвара башлады. Мин читкәрәк тайпылып, салкын балтаны моның баш түбәсендә тотам. Ул ялвара. Бер ни дә булмады дип уйла. Хаталандым. Тимә. Бармак белән дә чирттермәм. Налогыңны да хәл итәрмен. Бүген үк авылыгыздан китәм. Бүтән мәңге күренмәм дип изгеләнә. Шулай итеп, балта белән озатып җибәрдем моны. 3 көн куркып йөрдем, кулга алырлар дип. 3 көн рәттән монча кердем. Чирканып, урын җирләрне юып киптердем. Күңелдә калганын гына юып булмады. Нәфисә бей йөзен учларына алып, күз төпләрен сыпырып, бер тын утырды да Тәнзиләгә карады. Шунысы гаҗәп, күзләре аның яшәреп киткән кебек, эчтән сагышлы нурланып тора иде сыман. Менә шулай, кызым, 58 елдан соң беренче тапкыр сиңа сөйләдем бу вакыйганы. Имен дә ишетеп калсын. Ниһатның рухы да ихтимал шушы тирәгә килгәндер. Әби, Нихат абый бу хакта белми киттеме? Белде, кызым, белде. Авылда киртә казыклары да күзле була. Тегенең таң туганда минем капкадан чыгып барганын кемдер искәреп калган. Нихат сугыштан исән кайтып, бәхетле генә яшәп китүебездән көнләшкәннәрдер инде. Ул 49-нчы елда гына армиядән кытылып кайтты. Мин кырчылык бригадиры, көне-төне эштә, гәзитләрдә рәсемнәрем чыга тора, медальләр белән бүләкләп торалар. Сизәм, Нихатым үзгәрә башлады. Гел пшаманда, гел нидер эштән кимерә моны. Бер көнне түзмәде. Кызыбрак кайткан иде, ярып салды. Булмады дидем. Ипи тоттырып ант иттермәсә генә ярар иде димештән. Аллага ялварам. Юк, алай итмәде.
ышанды да шикелле, ышанмады да кебек. Барыбер ике арада юшкыны калды. Бер көнне төш турына кайтып керсәм, агач караватыбызны утынлыкка тура бигән, яндырып маташа. Бер сүз дә әйтмәдем. Ул да аңлатмады. Хәзерге биек артлы тимер караватны шуннан соң гына алып кайтып куйды ул. Аннары бер-ике көнгә югалып торды. Теге Котлыкаевны Бөгелмәдә яши икән, эзләп тапкан. Үтерәм дип бугазыннан алып сыраган. Миңа карата берни дә әйтмәгән ул да. Мин бөтен өйләргә дә кирип йөрдем, налог агент идем бит дигән. Нихатым миңа бу хакта үләр алдыннан гына әйтте. Нәфисә бей имән ябалдашына аяз күк йөзенә карап бераз тын гына утырды. Хәтер йомгагын сүтү аңа бер дә җиңел түгел иде шул. Син инде, кызым, ничек алай килеп чыкты? Бу хәлне иреңнән яшереп, өстеңә нинди зур гынах алгансың диярсеңдер. Әйеме? Күзеңнән күреп торам. Шулай уйлыйсың. Мин ни әйтергә дә белмим инде, әби. Мин дә белмим. Фараз гына кылам. Әгәр мин бүтәнне яратып, иремә хыянат кылган булсам, әйтмичә калалмас идем. Ә минем хәлдә бер якта сабый бала, икенче якта үлем. Себергә озатылган хатын-кызлар берсе дә исән кайтмады. Ә мин яшь идем. Яшисем килә иде. Шул халәткә үзе тарып, җаны тетрәмәгән кеше моны бер ничек тә кичерә дә, аклый да алмас иде. Теге, кем дисең әле, әби? Котлыкаев белән бүтән бердә очрашмадыгызмы? Бер генә тапкыр күрдем. 91 ел иде булса кирәк. Бөгелмә базары капка төбендә хәер сорашып утыра. Бетешкән, картайган, киеме дә сәләмә. Куе кашыннан да, кылыч борыныннан танып алдым. Бер кемгә дә күтәрелеп карамый. Күпме йокысыз төннәрдә мин аны каһәрләп, каргап чыккан кеше юк исә, шул минутта нишләптер кызгандым үзем. Алдына акча салып киттем. Мунча парында яңадан туып, әремле кайын себеркесе белән яратып кына кыйналган тән күзәнекләренә камырга әйләнгән Нәфисә бей җиңел юрган астында хәл җыеп ята. Кайнап чыгуны вәгъдә итеп, самавар борын астыннан гына тыенкы гөжләп утыра. Тәнзилә почмактагы серле, борынгы исләр аңкып торган олы сандыкны ачып куйган. Бер тиенчек ала да әмер көтеп Нәфисә әбигә күрсәтә. Анысы кәфенлекләр, кызым. Караватка алып куй, яме. Анысында грамоталар, медальләр булыр. Калсын шунда, сандык төбендә. Әнә теге яулыклар арасында кызылын алып бирче, кызым. Кызыл касынкалы комсомолка дип гәзитәгә язганнар иде шул чагында. Яшьлек, күрәле, яңа кебек, сипсемәгәндә. Әнә теге калай шәй савытын алып бирәле. Нәфисә бей куе сары, кара мәрҗән муенсалар, әнисеннән калган көмеш беләзекне алып Тәнзиләгә кигезде.
Менә булары сиңа, кызым. Карышып торма. Мода дигәннәре әйләнеп кайта ул. Истәлегем булыр. Ул арада Тәнзилә стенага эленгән көзгене үрлеп алды. Нәфисә әбейне торгызып утыртты. Үз каршына килеп, күптән инде берәү дә текәлеп карамаганга үпкәләп, йөзе сүрәнләнгән иске көзге кинәт уянып китте сыман. Көзгедә гәрәбә муенса таккан, куе кара чәчле яшьлек, кызыл косынка буган ак чәчле олыгаю иясе янәшә. Башны башка терәп, елмаеп торалар иде. Сандык әлегә ябылмады. Юлга җыену тагын кичектерелде. Ашыкмый иде Нәфисә әбей. Туган нигез аны күзгә күренмәс бәйдә тота иде. Бер-берсен кысташа чәй эчтеләр. Аннары Нәфисә әбей чит-читләре тузып беткән альбомны кулга алды. Беренче битендә иреннәре җитди кысылган, пар толымын түшенә яткырган косынкалы кыз сурәте. Астына «Комсомолка Нәфисә» дип язылган. Тылымнарны кистерәсе көнне төшкән сурәт бу. Тылым йөртү искелек калды янәсе. Гомерләр. Киләчәк өчен дип үзебезне онытып яшәдек бит. Ничек шулай бәхетле алданганбыз. Уйлыйм да хәзер, исләрем китә. Нәфисә әбей рәсемнәргә туктала, дуга укыгандай сөйли дә сөйли. Тәнзилә аның иңеннән кочып, тыңлый да тыңлый. Менә бусы олы улым. Армия хезмәтендә чакта Шита шәһәрендә Марҗа кызына иләнеп калды. Сабан туена кунакка кайтып төштеләр бер заман. Хатыны шибәр, ядрә кебек уйнаклап кына тора. Сырпалана, улымның бер алдына, бер артына төшә инде. Миңа да мамы дип пешергәләнеп кенә тора. Бөтен оч халкы яратып калды үзен. Марҗа кызлары яшьлектә татарга ябышып тора да, олыгая башлагач, тән айырыла, җан айырыла икән шул. Йөрәге таушалып, эшеннән чыкканнан соң, улымның кирәге бетә башлаган. Ике улы да без татар фамилиясе йөртмибез дип, әнкәсе фамилиясына күчкәннәр. Шуқынып ширкәүгә йөри башлаганнар. Теге икана диләрмәле пышмак сурәте каршына китереп, син дә шуқын дип әтиләрен кыйный башлаганнар. Анда торырлык рәте калмагач, кайтып төште алга. Инвалид иде. Йөрәге кылтырап тора иде. Шуңа карамастан эште. Авылдашлар күзенә күренергә ияла иде. Аръяк буында бәткә саклаганда, ширәмгә утырып, башын тезенә куйган килеш, йоклап киткән мискенем мәңгелеккә. Телеграм суктым хатынына. Җавап та бирмәде. Үй тынлыгын сискәндереп, стена сәгате соңгы көн дип 12 тапкыр сукты. Нәфисә әбей эштән санаган шикелле иреннәрен кыймылдатып, бер ноктага текәлеп утырды да альбомның яңа битен ачты. Менә бусы кызым Светлана сугыштан соң туды. Шибәрме? Мин ахшаган дисеңме? Шаяйды бик. Мәскәүгә барып укырга керде бит. Сөендек инде әтисе белән. Тирә-якта сирәк була торган хәл. Мәскәүнең үзендә укысын әле кызың.
кеше арасында кимхур булмасын дип эшләп тапканыбызны аңа җибәреп тордык. Шулай еллар узды. 4нче курска җиткәч бугай, кара шутыр нигер егетен ияртеп кайтып төшмәсенме кызыбыз? Лумумба университетында укый икән теге. Ак тешләрен күрсәтеп, елмаеп кына тора. Гәүдәгә озын, куе бөдрә чәчле, ныклабрак карасаң, кырым арасыннан шибер генә чырайда шәйләнә. Мин әйтәм, тәне дә ак булса, дөнья бәясе торыр иде бу егет сыңары дим. Капка төбендә безнең биниһая зур таш ята бит әле. Аны ни хатым да, тагын бер-ике ират кына кузгата иде очыбызда. Әтисе шуны нигер егетеннән күтәрттерде бит тәки. Куәтле бу, кияү булырлыгы бар дигән була. Эштән җылап булса да, килештек инде кызыбызның нияте белән. Килешмәгән булсак та, китеп барыр иде. Баштагы көндә кызулык белән искәрмәгәнмен икән. Сыер саварга дип иртән чыгып барганда күрәм, ялды ягындагы ятакта бу юрган астыннан кул-аяклары чыгып тора. Әбәү! Шак кычкырып җибәрмәдем. Менә сиңа хикмәт. Кара шутыр тәнле нигрыбызның уч төпләре, табан аслары ак икән бит. Атылып чыктым да ишек алдына, тотындым укшырга. Гариптер бу, мәйтәм. Кара булгач, аның бөтен теше дә кара булырга тиештер бит инде дим. Ул бахырларның тумыштан шулай уч төбе белән аяк табанына кара буяу җитми кала икән. Шул китүдән әбинең кызы суга төшкәндә юк була. Мозамбик дигән Африка иленнән 2-3 хаты килә дә башта, аннары бөтенләйгә туктала. Изләтеп карамадыгызмы соң, әби? Изләттек тә, булмады. Тешләремә керә. Ник бер кәлимә сүз әйтсен. Исән булса, төшкә сөйләшеп керер иде. Нәфисә бей, альбомның яңа битен ачып, төпчек улы Шамилнең сурәтен учы белән сыйпап куйды. Рәсемдә эре бөдрә чәчен маңгайга кыйыклап төшергән, гармон уйнап торган, шактый тәкәббер, шибәр егет басып тора иде. Төпчек улым, Шамил. Бер аягы тумыштан гарип булды. Гел кимсенеп йөрде малай чакта. Аллаһы Тәгалә бөтенләй рәнҗетмим бу баланы дигәндер инде. Нәселдә юк тавыш бирелгән иде улыма. Ул җырлап җибәрсәме, тоң йөрәкләрдә иреп, күз яшенә әверләйде. Иләндеме соң ул Шамил улыгыз? Үз вакытында синдәй ипле кыз очрамагандыр инде. Шулай җырга алданып, рәтле эштә, киле тормышта кыра алмады ахрысы балакаем. Шул вакыт капка төбенә килеп туктаган машина тавышы ишетелде. Ишеген котырган калай тавышы чыгарып ябуыннан уктанып алдылар. Сәрмән бу, каударланып килеп тә керде. Син мондамы, Тәнзилә? Әйдә бар, медпунктка йөгер. Районнан комиссия килгән. Җыенасыңмы, Нәфисәттей? Әйдә, әйткәнемчә эштә кузгалабыз. Нәфисә бей каушап караватка килеп утырды. Калтыранган бармаклары белән юрган почмагын бөтерә-бөтерә, кыенсынып кына сүз башлады. Песи яларлык пенсиям анда мине эзләп табармысың? Табар, Нәфисәттей, кайгырма, табар. Әллә мин әйтәм, кыш кергәнен көтикме? Син карчык проблема чыгарма әле миңа. Кагазлар тутырылган, кире шигене юк. Шамил улым кайтып төшсә, ишектә йозак, учагы сүнгән Нишләр ул бала? Нәфисә бинең төпчек улы Шамилне
нефтчеләргә ярып китеп төмән якларында хәбәрсез гаип булган җилкуарны Сәрмән таныш белешләр аша гел сораштырып торды. Аны вокзалда сукбайлар, бомжлар арасында белмәгән кеше юк икән. Кушаматы Шамил Шаляпин булган. Кайсы телдә нинди җыр телисең, шалтнатып җырлап бирәди. Тик шундый шарты бар. Бер куплет җырлаганнан соң туктап кала. Кулына хәмер салынган стакан тоттырмасаң, җыр алга китә алмый икән. Hey, бәләкәйдән мәҗлесләргә йөртеп, сәхнәләрдән мактап, җырлатып бызганнар шул малайны. Инде дә акыл кермәсә керми икән. Төмәндә төрмәдән котылып чыккан бер законлы вор Шамилне үз канат астына алган. Төннәр буе частушкалар җырлата, аны күндәм хезмәтчесе итеп йөртә икән. Ә бер төндә Шамилне озын җырлар җырлатып, күкрәген тия-тия җылаганда, братва, нигә Аллаһы Тәгалә миңа славян канлы аксөяккә түгел, ә Гидай кенәзгә биргән мондый тавышны дип, күзен кан басып кычкырырга тотынган. Кынысыннан хәнҗәрен алган да Шамилнең күкрәгенә төбә быргыткан. Заманында сәхнә тоткан егетнең соңгы тукталышы зират почмагындагы кабер. Хаш итеп кагылган иске тактага шәмәхә каләм белән язылган исем Шамил Шаляпин. Бары шул калган. Бу хәбәрне бер атна буе әйтә алмый йөрде Сәрмән. Соңгы өметен үзәм бит карчыкның. Картлар йортына илткәч кенә җайлап әйтермен дип уйлаган иде бит. Менә инде. Шамилем кайтып төшсә, Юк синең улың Нәфисәттей. Көтмәс син аны. Каберен үз күзләре белән күргәннәр хәбәр иттеләр әнә. Бер ялгызы утырып калмасын дип, мин бит сине кешеләр янына, җылыга илтергә телим, аңлыйсыңмы? Бер кемең дә юк бит синең. Җыенып тор. Сәгать 3-тә кузгалабыз. Кызыбрак кителде шул. Юлга чыккач, әйтәсе калганмы шунда? Вәт син аны. Ике ташны бер юлы иңемдә йырта алмыйм бит инде мин. Икенче ташның хикмәте шунда иде. Әтисе йөрәктән кинәт вафат булгач, Сәрмәнне авыл советы рәис итеп аның урынына куйдылар. Сейф төбендә яткан кагазларны актарган чакта бер хат килеп чыкты. Конверт тышына әтисе кулы белән Нугаева Нәфисәгә вакытлыча тапшырылмый тора дип язылган иде. Мәскәүдән Тышкы эшләр министрлыгы аша килгән бу хатка хәзер 10 елдан артык вакыт узган инде. Кеше шанмаслык сүзләр иде Мозамбик илчилегеннән җибәрелгән хатта. Имеш, 3 бала тапканнан соң Светлананы икенче җиргә сатып җибәрәләр. Анысыннан 3 бала китергәннән соң тагын 3нче җиргә саталар. Шулай кулдан кулга йөри торгач, 13нче баласын тапкан чакта 1988 елда җан биргән бичара. Ул хатны искә төшергәндә кабат-кабат сүгенеп куя иде Сәрмән. Бу татар кызларын әйтерем, кемгә генә хатын булмыйлар, ту. Баягы хәбәрдән Нәфисә бинең күз аллары караңгыланып китте. Үз-үзен тирбәтеп юаткан шикелле, караватта ул бик озак онытылып утырды. Гомерем буе әрнәдем, Шамилем. Сине таза сау итеп тудыра алмадым шул, улым. Син әйбәт эшлисең дип, искерт башына гел мине менгерәләр иде. Авырлы килеш, менәсе булмаганда бит. Каршы әйтү гадәтемдә юк иде шул. Башым әйләнеп китеп, пешән искертеннән ничек ягылып төшкәнемне дә белми калдым.
нык бәрелгәнмендер инде. Шул йығылудан гына күрәм, сәламәт булсаң, теттереп яшәгән булыр идең, улым. Әллә иле, әллә заманы шундый килде. Рәхәт күрергә язмады инде безгә. Син генә тотып торадыр яң, улым. Бар да бетте. Ишек тоткасыз калыр, учакка ут эленмәс. Иясе ташлап китәр. Нәфисә бей ни хикмәт җылыя алмый. Кайгы канаты сыйпаган күңеле сызланмыйча гына бушанып калды. Соңгы тапкыр дип, тагын бер тапкыр гыжылдап сукты арган стена сәгате. Нәфисә бей сискәнеп урыныннан кузгалды. Зихене ачылып, кул-аякларына көч иңгәндәй булды. Юк. Мин булай гына бирешмим әле. Тәвәккәлләргә кирәк. Барысы да тәртиптә калсын. Шулай үз алдына сөйләнә ул түр караватка куелган төенчекләрне шишә башлады. Монысы кәфенлекләр, монысы гүрсәдәкасына дигән исле сабыннар, яулык сөлгеләр, монысы хәйр акчалары, бөтенесе дә кул уңаена ятып күренеп торсын. Барысын да тәртипләп тезеп куйгач, Нәфисә бей идән уртасына басып, дөньяның 4 тарафында барлаган шикелле ишен күздән кичерде. Үткәннәр авазын йотып тын калган стеналар, ак мич, тәрәз төбендәге гөлләр бар да кала. Җанның ерак юлга чыгарга тәмам өлгереп җитеп тәкатьсезләнүме бу? Күкрәк читлегендә йөрәге алкынсынып кага башлады. Нәфисә бей караватка менеп, мендәр ястыкны бер башка шудырып куйды. Ак җәймә өстенә тезләнде дә, кызыл косынканы бау итеп бетерә башлады. Тизрәк дип ашыктырды җан тибеше. Кайчандыр җилдә учак уты кебек җилфердәгән, дәртле кыз чагына нур өстәгән ефәк косынка комсомол үҗәтлеге белән карыша кулдан шуа иде. Эй Аллам, яши белмәгәнмен. Алланы да, мулланы да белмичә эшләдек бит. Балаларымны да күз уңында тота алмаганмындыр инде. Кичер мине, Аллам. Нигеземдә калыйм. Бары бер дуга ирен алдым бит мин бу дөньялыкта. Онысы да картайгач кына. Ашһаду алла илаха иллаллаху вахдаху ла шарика лаху ва ашһаду анна. Кеше күзләренә карап, ничекләр яшим. Шушында гомер кичергән җирдә мине гынахлы санама, Раббым. Якыннарым мин анда көтәләрдер бит, анда Ләйлә. Карават башына элмәк итеп бәйләнгән кызыл косынка муенын буып тартылганда, дуганың соңгы юллары өзелеп калды. Күрше кызы Тәнзилә йөгереп кергәндә, Нәфисә бинең дөнья хәсрәтеннән кутылган җаны күк катларына юл алган иде инде.
Сез язучы Марсель Галинең «Китү» әсәре буенча эшләнгән радиопостановка тыңладыгыз. Рольләрдә катнаштылар Нәфисә әби, Флора Хамитова, Тәнзилә күрше кызы, Ландыш Хөсәенова, Сәрмәдия, авыл совет рәисе Әлфия Гыйлаҗи, алып барды Талгат Хаматшин. Тапшыруның тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссеры Әлфия Гыйлаҗи, мөхәррире Рөстәм Акъегет.